Ел сайын октябрның 3-нче якшәмбесендә юлчыларның күп санлы армиясы белән бергә шул исәптән Башкир автодор җәмгыятенә караган Илеш юл ремонт төзелеш идарәсе коллективы һөнәри бәйрәмнәрен яхшы җитештерү күрсәткечләре белән каршы алды. Аларның хезмәте мактауга һәм рәхмәткә лаек. Алар юлларның сикәлтәсез булуын, кешеләрнең өйләренә исән-имин әйләнеп кайтуларын тәэмин итәләр. Безнең районыбызда автомобиль юлларыннан тыш башка юллар юк. Шуңа күрә районның икътисади һәм социаль үсеш перспективалары да кешеләрнең тормыш сыйфаты да юл төзүчеләргә бәйле. Идарә эшчәннәре район эчендәге 448 километр озынлыктагы юлларны хезмәтләндерәләр. Шуларның 247 километры муниципаль ара юллар булып санала. 201 километры район карамагындагы юллар булып тора. Юлларны тиешле дәрәҗәдә тоту, ягъни кышкы чорда кардан тазарту, җәен ремонт ясап, чокыр-чакырларны бетерү, юл буендагы үләннәрне чабу, күперләрнең киртәләрен, юл билгеләрен яңарту, буяу, гомумән юл хәвефсезлеген булдыру ел дәвамында башкаручы күләмле эшләрдән тора. Предприятие тарафыннан агымдагы елда 101 миллион 500 мең сумлык эш башкарылган. Ишек алды территорияларын ремонтлау һәм төзекләндерү эшләренә 55 миллион сум үзләштерелгән. Әлеге һөнәр ияләренең хезмәте җиңелләрдән түгел, ә эш елның 4 фасылында да җитәрлек. Сезнең хезмәтегез тик рәхмәт сүзләренә лаек, дип билгеләде коллектив эшчәннәрен һөнәри бәйрәмнәр белән котларга килгән район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин. Башкир автодорның Илеш филиалында объем 1-1 артты. Төрле программалар килеп чыкты, күреп торасыз. Бу инде шушы Башкирский двор дип әйтеп әйтсәк тә була, городская среда дип әйтеп әйтсәк тә була, әле дә эше дәвам итә. Шулай ук инде менә Ротная улицаны тоже быелгысы елны 1-нче мәртәбә керде. Без менә алдагы елга Яркәй ишенә күпләп тротуарлар бордюр белән бергә бүтән төрлерәк итеп эшләргә иде. Тротуарны булай калдырып күрсәтмәскә. Менә шушындай эшләрне Түбән Яркәйнең зиратына хәтле дип әйтә, Яркәй ишеннән башлап бүтән центрда шушындай эшләрне башкарырга уже проект эшләрен башладык. Ротная улица дигән тема сез бетереп чыктыгыз, менә зур итеп рәхмәт. Даже мусорный контейнерларга хәтле алып җиткереп, бүтән төрле подъездной юлларын эшләп, авылдагы урамнарга менә трубаларын куеп, үз биеклегендә дәрәҗәсенә туры китереп, бүгенге көнне эшне башкардыгыз. Зур итеп рәхмәт. Әйтәсем килә, сезнең профессиональ бәйрәмегезне хуплап, сезгә зур итеп рәхмәт, барыгызга да. Бер көнне исән сау булайык барыгызда. Бәла казасыз эшләрегез барсын. Эшегез уң булсын. Сезонны, кышкы сезонга әйбәтләп аткарып чыгайык. Кышкы сезонда да напряжениялар булачак. Алар әкрен генә башланып килә шушы смотр техникадан. Районда үзегезгә менә монда утырган барлык ИТР составына, специалистларга, мастерларга, мондагы утырган барлык хезмәткәрләрне чын күңелдән бәйрәм белән котлайм, сәламәтлек теләйм. Семьяларыгыз исән-имин булсын. Илдар Иршат улы буш кул белән килмәгән иде. Ул намуслы хезмәтләре өчен автогрейдер машинисты Альберт Мирзаяновка, электрогазосварщик Роберт Нәбиевка, юл эшчесе Хайдар Камалтиновка, мастер Илнур Корбановка район хакимияте исеменнән почет грамоталар тапшырды. Әйе, тынгысыз һөнәр ияләре яңгырда да, буранда да, эссе көннәрдә дә гомумән төрле һава шартларында авыр хезмәт башкара. Юл төзелеше сезоны башында аларның эш көне иртә таңнан тотынып, кичке караңга кадәр дәвам итә. Ә кыш көне кар чистарту техникасы хәтта төнлә дә авылларга кадәр юлларны чистартып хәрәкәт итә. Агымдагы елда юлчыларның тырышлыгы белән район буенча бик күп авылларның юллары ремонтланды. Югары Яркәйдә җиңү аллеясы, Башкортстанда уңайлы ихата программасы буенча ишек алды территориялары төзекләндерелде. Әлеге мөһим эшләрне ял һәм бәйрәм көннәрендә дә ару талуны белмичә 71 кешедән торган коллектив башкарып чыкты. Идарә җитәкчесенең Рубин Галимовның тынгысызлыгы, үз эшенә җаваплы карау нәтиҗәсендә бүген коллектив республикада алдынгы урыннарны җитәкли. Башкир автодор буенча безне җыйдылар по итогам 9 месяцев. Менә безнең Илеш соңына әйтергә кирәк инде. Наконец-то показательләр. Без 35-нче иң әйбәт показатель безнең 35-нче менә мартта 35-нче урында. И шуннан дальше чүп киткән 43-нче, 45-нче, 48-нче, 50-нче урыннар бар иде 54-нче. Бүгенге көндә без уже мендек кайбер показательләр белән 8-нче, 9-нче. В среднем где-то 12-нче, 13-нче, 14-нче, 15-нче урыннарда барабыз. Бу сезнең хезмәтегез.
действительно объем күп алынды, амбициозно алынды, но эшләп барабыз, әле эшләп бетерәсе күп. Хәзер барыбыз да телевизион погода булсын дип, быел погода да, конечно, бирмәде, гел тоткарлады. Яңгырда эшләргә туры килде. Ансы өчен чынлапта теге зарланмадык. Ял көннәрендә, яңгырда да, теге ял көнне ишә яңгыр яуса, ишә кыен. Ансын да эшләдек. Барыбызга рәхмәт. Бик күләмле эшне эшләдек. Эшләйбез Алла бирсә, акчалары килеп тора. Барыбызга шу бәйрәм белән котлап китәм. Барыбызга да сәламәтлек. Алдагысында шушы авыр һәм катмарлы эштә түземлек, гаиләгездә исәнлек, иминлек, эшләгән эшләрегезне гаиләгездә алган һәм апкайткан акчаларыгызны гаиләгездә исән имин тотырга ясын дип калабыз. Шулай ук бер төркем хезмәт алдынгылары җитәкчеләре тарафыннан тәбрикләнде. Югары бүләккә йөк ташу машинасы водительләре Закирьян Шафиков, Рамил Магданов, слесарь Фаузат Әхмәтов, погрузчик машинисты Зәйтүн Дәүләтов, автобус водителе Рафаэль Гафурянов, Башкир автодор җәмгыятенең рәхмәт хатларына һәм почет грамоталарына лаек булды. Вахта йөртүче водитель Салават Арсланов, Ринат Гафурҗанов, юл эшчеләре Фәназил Мөниров, Айрат Шәйхетдинов, Илнур Фазлетдинов, Динар Исмәгыйлов, заводта асфальт эшләүче Айнур Хәйретдинов, завод мастеры Айдар Миниханов, бульдозер машинисты Владислав Шәңгәреев идарә исеменнән почет грамоталары белән билгеләнде. Бәйрәм уңаеннан барлык хезмәткәрләргә акчалы премия һәм күчтәнешләр салынган пакетлар тапшырылды. Без дә районның юл ремонт төзелеше идарәсе коллективын һөнәри бәйрәмнәр белән тәбриклибез. Озын гомер, ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге, күңел көрлеге теләп калабыз. Юлларыгыз тигез һәм сикәлтәсез булсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.